Россия Федерациясы президенты карары негізінде быйылғы оқу йылынан башлангыч сыйныф оқучылары бір тапкыр бушлай ашатыла башлады. Мөслим мәктәпләрендә төшке аш бушка бирелә. Башлангыч сыйныфларда төшке аш бір көнгә 51,85 тиенгә төшә. Әлеге сумма әти-әниләрдән алынмый, аны хөкүмәт түли. Әти-әниләр теләкләре буенча безнең инде балаларга, урта мәктәптә укучы балаларга 2 тапкыр ашату каралган. Беренче ашатуны әти-әниләр хисабыннан үткәрсәк инде, икенче ашатуны хөкүмәт бушка тәэмин итә. Башлангыч классларына без министерстводан төшкән бердәм меню буенча ашатабыз. Аларның өстәлләрендә кофейный напиток, какао эчемлекләр һәм җиләк-җимешләрдән алма, банан, грушалар бар. Әти-әниләрнең теләген исәпкә алып, база мәктәпләрендә башлангыч сыйныф укучыларында 2 тапкыр ашату оештырылган. Ашханәгә балалар махсус график нигезендә беренче дәрестән соң керә башлый. Иртәнге ашка укучыларга ботка бирелә. Төшке аш вакытында балалар итле кайнар ризык белән туклана. Укучылар инде бердәм меню нигезендә тукланалар. Без инде график оештырдык аларга. Шуңа график буенча керәләр ашарга. Һәм ашату бик туклыклы дип саныйбыз инде. Беренче ашка бутка, икенче ашка безнең икенче ризыклар һәм итле ризыклар инде ул гадәттә, һәм салат. Шулай ук башлангыч сыйныф укучыларына өстәмә безнең җиләк-җимешләр дә бирелә. Укучылар бик яратып ашыйлар, барысы да 2 тапкыр тукланалар. Мин бик ашарга яратам. Столовыйда тәмле пешерәләр. Башта ботка бирәләр, аннан соң фрукты, аш, чәй. Тәмле. Парда әйберләр пешерелә. Хамалар бик тәмле. Бездә 2 тапкыр ашаталар. Беренче питание ботка бирәләр, икенче питание гарнир белән итле риза. Бу ихтимамга безгә бик нык рәхәт, чөнки без өйгә кайтып йөрисек безгә. Монда ашыйбыз да консультацияләргә кереп китәбез. Кичә башлангыч сыйныф укучылары иртәнге аш вакытында манлы боткасы белән тукланды. Ботка янына ипи белән сыр һәм сөтле чәй бирделәр. Балалар ботканы санаулы минутлар эчендә юк итте. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбенә төшке аш вакытында кирдек. Биредә тавык кәтлите белән дөге боткасы әзерләнгән иде. Кайнар ризык янына кәбестә салаты, ипи, лимонлы чәй һәм груша да бирелде. Минем кызым быел беренче сыйныфка укырга керде. Безнең ашханәбездә, мәктәбебезнең ашханәсендә укучыларны 2 тапкыр кайнар ризык белән тукландыру каралган. Без моның өчен бик шатбыз. Обед өлеше аларга бушлай каралган. Без әти-әни буларак, күп кенә әти-әниләр инде менә алар эштә булалар. Балаларга 2 тапкыр кайнар ризык белән туклану бик яхшы дип уйлыйм. Хөкүмәтебезгә дә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мөслим урта мәктәбе ашханәсенең быел уку йылын яңартылган, ремонтланган хәлдә каршы алуын да әйтергә кирәк. Мәктәптә уку гендерлы формада оештырылу сәбәпле ашханәдә 2 өлешкә бүленгән. Егетләр һәм кызлар аерым бүлмәләрдә туклана. Мин килдем беренче класска сагынып. Монда бик тәмле ашарга бирәләр, монда кумып каласым килә бик. Балык котлеты, бәрәңге боткасы, карабутлар, сарылар, әпиләр, фруктылар, бик тәмле. Көн сайын безгә төрле җимешләр, булочка, печеньелар көн сайын биреп кенә торалар. Мин рәхмәт әйтәсем килә поварларга һәм бөтен ашханәдә пешергән кешеләргә. Бик зур рәхмәт. Бүген иртән без ботка белән кофе эчтек. Һәм бик тәмле булды. Безнең поварларга рәхмәт әйтәсе килә. Алар шулай тәмле пешергән өчен. Обедка без котлет белән пюре ашыйбыз. Җиләк-җимешләр бирәләр. Поварга, директорга, бөтен мәктәпкә рәхмәт. Бик тәмле пешерәләр. Туклану республика буенча бердәм меню нигезендә алып барыла. Меню һәр мәктәпнең сайтында урнаштырылган. Балаларның бүген яки атна дәвамында ничек туклануын һәркем кереп карый ала. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе.